Түбән Табан интернат мәктәбендә сәламәтлек мөмкинлекләре шикле балалар укый. Барлыгы 77 бала белем һәм тәрбия ала бирде. Бәйрәмнәрне бик яраталар. Шуны белгән иганәчеләр дә мәктәпкә бүләкләрне мулдан алып килә. Ул инде безнең Әлмәттән инде 10 елдан артык үзенә шундый бурыч иттереп алган. Ул ниндидер нефтяникта, ул 2 ел пенсионер инде. Ул менә бөтен булган элек дусларын, сорап ниләрен командасын җыеп итеп, ул менә монда шундый бәйрәм оештыра. Андый кешеләр булганда гомумән үзеңдә тартыласың. Менә бездә инде быел настольный уен алырга уйладык, аэр хоккей бүләк иттек. Рамил Әхтәмов мәктәпкә даими ярдәм итүчеләрнең берсе. Лаеклы ялда булса да дусларын, танышларын да хәйриячелеккә тарткан ул. Ярдәм итү, елмаю кебек үк йогышлы. Интернат мәктәпкә ярдәм итүчеләр саны елдан-ел арта. Һәр бәйрәм биредә шулай зурлап, иганәчеләр ярдәме белән үткәрелә. Чыршы тирәсендәге тартма бүләкләр дә, әкият геройлары белән тамаша да балаларга бәйрәм бүләге. 14 бат приемный балам бар, барсы бергә инде хәзер миндә 6 калдылар. Шушы балаларның 6-сы интернат мәктәптә укый. Иганәчеләр 10-15 еллар элек Түгелде мәктәбеннән башлап килә башлаганнар, бүләкләр алып балаларыбызга, алиминаторлар алып килеп, шушылай праздник үткәрәләр инде. Балалар белән уйнап, көлеп, үзләре бер олы детсад оештырып китәләр. Мин буларга бик зур рәхмәтле. Бу кадәр хөрмәткә Татарстанда мондый мәктәп республика күләмендә берәү генә. Минем балам 2нче ел укый инде монда. Без монда беренче тапкыр яңа елга килдек. 2 елның беренчесендә генә. Әле балалар бик шат. Минем улымны бүләкләделәр. Спонсорларга бик зур рәхмәт, мәктәп директорларына бик зур рәхмәт. Балаларны мактаганда рәхәт тыңлауга. Балалар Кыш бабайга шигырьләр сөйләде, җырлады, биеде. Төрле бәйгеләрдә җиңүчеләр бүләкләр алды. Балаларның бәхетле елмаюларын күреп, әти-әниләр дә сөенде. Йөзләгән кешене шатландыра алган иганәчеләр үзләре дә балалар белән бергә күңел ачты. Римма Авзалова, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.